Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы танылган шагыйрь, тәрҗемәче, журналист, филология фәннәре кандидаты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Муса Җәлил, Абдулла Алиш, Гамил Авзал исемендәге премияләр лауреаты, Татарстан китап нәшриятының баш мөхәррире Ленар Шәйх. Ленар әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Ленар әфәнде, белүемчә, сез белемегез буенча укытучы, педагог, шулай бит? Минзәлә педагогия көллияте, аннан соң Казан дәүләт университетының татар филологиясе һәм тарих факультеты, белүемчә, әлеге ике уку йортының да төп юнәлешләре ул педагогика, укытучы һөнәрен бирәләр. Менә сез инде мәктәп елларыннан, мәктәп яшеннән шигырьләр яза башлаган егет, ничек итеп укытучы булырга хыялланды микән? Әллә ул менә шулай үзеннән үзе килеп чыктымы? Бу уку йортларына килеп керү. Урта мәктәптә укыган вакытта хыяллар инде әлбәттә бик күп төрле иде. Ләкин шулай язмыш шулай язган булып чыкты инде. Мин шушы өлкә буенча кирип киттем. Тел әдәбият өлкәсе буенча. Икенче яктан караганда инде нәселебездә дә инде безнең укытучылар бар. Әнигез ягыннан бабагыз ялгыш. Әни ягыннан инде безнең дәүләтебез укытучы булып хезмәт иткән инде. Әнием дә инде минем шушы өлкәдә укыган кеше һәм хезмәт иткән кеше, инде эшләгән кеше. Шуңа ансы да йогынты ясагандыр дип беләм инде. Нәселдәнлектә. Шулай да әле менә педагогия училищесында укыган чорда сезнең әле менә шушы шагыйрь буларак, язучы буларак инде сукмагыгыз ачыкланган идеме, әллә инде әле сез ничектер менә шушы укытучылык һөнәрен сайлармын дигән ниятдә идегезме? 11 сыйныфта инде формалаша башлаган иде инде. Менә Минзәлә педагогия көллияте ул үзенә күрә бер бик төпле не булды инде. База булды, нигез булды дип әйтәсем килә инде. Менә шул Минзәлә вакытта инде мин Сабантуй газетасы белән актив хезмәттәшлек итә башладым инде. Илдар абый ул вакыттан да эшлидер Сабантуйда инде. Илдар абый Юзеев халык шагыйре. Илдар абыйга шигырьләремне җибәреп, ул миңа хатлар язып инде. Менә шулай без аралаша башладык һәм менә бу дөньяга мин кирип киттем инде ныклап әдәбият дөньясына. Шигырь языр өчен, шагыйрь булыр өчен филология фәннәре кандидаты булу мәҗбүри түгел, шулай бит. Әмма мәсәлән шагыйрь ул ничектер барбер күңелдән килә, табигатьтән килә, язып, укып кына, кем әйтмешли, белем алып кына шагыйрь булып булмый. Монысы инде факт. Менә мөхәррир буларак сезнең алган белемнәр ул ни дәрәҗәдә сезгә менә роль уйнады сезнең тормышта, сезнең эшчәнлектә? Сез бит инде кандидатлык диссертациясында яклаган кеше, югары белем алган кеше, ул бит редактор эше, сез бит алпат язучылар белән эшлисез, зур әсәрләр белән эшлисез. Шулай бит. Белем инде ул шундый нәрсә, аны күпме генә алсаң да син аны алып бетерә алмыйсың. Ләкин мөмкин булганча менә шундый чор булып алган инде. Урта мәктәпне тәмамлаганнан соң бит колледжга керү, аннан соң вузга керү, югары уку йортында дәвам итү инде һәм инде кандидатлыкка юл алу дигәндә инде. Әлбәттә, беренче чиратта язмыш булса, икенче чиратта инде ул бер бәхет тә булып тора инде. Чөнки кандидатлык диссертациясе буенча беренче чиратта шул гыйлем белән мавыгу йогынтысында булса, икенче чиратта инде ул вакытта әле армия бар иде, менә шуңа теге армиядан да ни кирәк иде бу чиракта теге отсрочка инде рушайткан. Шунда җыелды инде бөтен җыел барысы да. Барлык сәбәпләр. Кандидатлык темагыз нәрсә белән? Драматургия. Драматургия белән бәйле. Шактый ул теге драматургия бер яктан караганда бит инде кайбер белгечләр безнең ул әдәби жанр түгел дип тә баралар, драматургия. Шулай бит инде аермарак төр дип тә. Менә бу жанрга, драматургиягә мөрәҗәгать итү ул сезнең ни сәбәпле килде? Шулай да сез үзегез шагыйрь буларак дип әйтик, драматургия юнәлешен сайлау. Драматургияның да бу теге гади генә жанры түгел дип әйтим, шигъри сәхнә әсәрләре жанры булды инде. Шигъри
формада язылган сахна әсәрләре. Бу теманы миңа тәкъдим иткән фәнни җитәкчем Ахмадуллин Азат абый. Азат Гыйльмович инде аның мин тәкъдимен кабул иттем дә, менә шушы өлкәдә фәнни эзләнүләремне башладым инде. Курс эшләрен, диплом эшләрен мин Флора Сафиевнадан язган идем. Әмма ул вакытта инде Флора ханым авырып китү сәбәпле инде мин теге әлбәттә минем өчен бик авыр булды инде ул. Чөнки ничә еллар Флора апа белән эшләгәннән соң инде Җитәкчене алыштыру. Инде тел буенча кандидатлык диссертациясе язармын һәм яклармын дип уйлаган идем. Язмыш эше инде шуңа. Әйе. Сез университетны тәмамлаганнан соң сезне бер ел шамасы гына эшләгәннән соң Татарстан китап нәшриятының баш мөхәррире итеп билгеләр, шулай бит. Әле университетны бетергән генә, кем әйтмешли, әле азу төшедә чыгарга өлгермәгән егет, баш мөхәррир. Менә кайчандыр сезнең буегыз җитмәгән әле, ниндидер олпат язучылар, шагыйрьләр Линар Шәйхның алдына үзләре киләләр. Менә бу ушрак дип әйтик, менә бу тормышның сукмагы сез көткән идегезме мондый бурылышны менә кисәк, менә шундый зур әйтергә кирәк җаваплы вазифадан башлануын. Ул вакытта безнең җитәкчебез Дамир Шакировның миңа карата булган мөнәсәбәте инде. Мин Дамир абыйга бик рәхмәтле бу яктан караганда инде. Менә ул ничектер алдан шамалаган инде. Әкренләп эшли инде. Ияләшкәнмен инде. Туплаганмын тәҗрибәне. Менә шулай да бит инде сез әле яшь белгечкә сез китаплардан укып белгән язучылар, әдипләр килә. Алар белән менә аралашу дип әйтик, ниндидер мәгълүмат кыру яшь белгечкә ни дәрәҗәдә катлаулы иде ул. Дөресен генә әйткәндә, алар бит инде сез аларны беләсез. Алар сезне әле белеп бетермиләр. Бу очракта шулай бит. Өлкән әдипләр белән алышкан вакытта инде, ул инде әлбәттә күңелдә безнең инде өлкәннәр карата хөрмәт дигән хис бар. Һәм инде ул бик зур дип әйтәсем килә. Менә шул ничектер аңлашып хезмәттәшлек иткәнбез инде, аңлашып эшләгәнбез. Бик күбесе инде хәзерге вакытта бу дөньяда юк, кызганыч инде. Ул вакытта инде әдәбият ничектер башкачарак иде. Теге опат язучыларыбыз бар иде, шагыйрьләребез бар иде. Хәзер ничектер менә ул авторлар бу дөньядан киткәннән соң инде милләттәшләр бу дөньяны ташлаганнан соң ничектер теге инде бер бушлык калды инде. Безнең халык турында сөйләгән вакытта без инде әйтәбез, без шундый зур халык дип, бөек халык дип үткәнебез бик бай дип инде. Ләкин шуңа да карамастан теге шушы зур халыкны саклыйсы килә, юкка чыгарасы килми. Әлбәттә. Язучы гонорар акчасына яши аламы дигән сорауга мин сезнең моңарчы чыккан бер интервьюгызда җавап таптым бит әле. Сез анда менә шулай тәфсилләп кенә сөйләп биргәнсез. Ягъни безнең 300-гә якын язучыбыз бар дип алсак, әйеме? Профессиональ эшли торган инде Татарстанда кимендә 5 елга бер китабы аның нәшер ителсә, бу китап 400-дән артык бит чамасы, 500 биткә якын чамасы китап, һәм аның якынча бәясе 100 мең тирәсе гонорары булса, һәм шуны 5 елга бүлсәк, аена елына 20 мең, аена 1700 сум гонорар туры килә. Бу реаль чын барлык менә. Монсы инде моның теге чиста бухгалтерия дип әйтик. Мин моны бу мисалны китереп нәрсә әйтәсем килә, димәк, бүгенге көндә безнең берничек тә менә чиста иҗат белән генә, профессиональ язучылык белән генә шөгыльләнү мөмкин түгел икән дигәнне мин тагын бер кат инанам. Шулаймы? Бу өлкәдә генә эшләп, әлбәттә инде нәрсә нитеп булмый, майтарып булмый. Шуңа совет чорындагы язучыларга карата булган игътибар, хөрмәт хәзерге вакытта юк дисәң дә була. Чөнки элек бит инде барыбер теге кем тели мәсәлән эшләгән, кем тели эшләмәгән теге
романнар, повестлар язылган, шундый теге зур яхшы сыйфатлы сәхнә әсәрләр язылган, шигырьләр язылган. Шуңа хәзер инде хәзерге язучылар аларны менә шушы дөнья мәшәкате белән чумып, ничектер аларның вакытлары бик аз кала. Иҗат итәр өчен. Көн күрешне алып барырга. Көн күрешне алып барырга кирәк теге. Шуңа бу яктан караганда бүгенге авторларга авыррак дип әйтәсем килә инде. Бермә-бер авыррак, катлаулырак. Әле менә катлаулы дисәк тә, барыбер теге Татарстан белән башка төбәкләрне чагыштырганда, Россия буенча карасак, безнең бит Россиядә гомумән теге китап нәшриятлары дәүләт хисабына бушка чыгаручы китап нәшриятлары юкка чыгып бетте дияргә кирәк. Ялгышмасам, бүгенге көндә инде безнең менә бу милли республикаларда ул күп дәрәҗәдә сакланып калды. Бушка чыгара торган әйме Башкортстан күрше, Чувашия, Якутия бар. Шулай бит инде менә Татарстан, менә шушы санап киткән әле регионнар арасында дип әйтик, безнең Татарстан нинди позициядә тора? Бүгенге көндә нәшрият эшчәнлеге буенча иң беренче урында Башкортстан нәшрияты тора. Чөнки Башкортстанда финанслау безнекенә караганда 3 мәртәбә күбрәк. Бу инде ничектер теге бер яктан караганда яхшы гамәл дип әйтәсе килә, икенче яктан караганда без инде чагыштырабыз, уйланабыз дигәндә. Ни өчен без дә андай бер юк дип инде. Ләкин хәзерге вакытта барлык нәшриятларда акционерлашу өстендә. Якутия нәшрияты инде күптәннән акционерлашты. Аларның инде хәлләре уртачарак кына, чөнки барыбер дәүләт нәшрияты булудан туктагач, ул барыбер үз авырлыклары була инде, үзенең авырлыклары, кыенлыклары була. Дәүләт менә шушы ничә еллар буена үзе белән бәйле булган мәдәният организацияларын әкренләп теге үзеннән төшереп калдыра. Үз агымга җибәрә инде. Бу әлбәттә ни дәрәҗәдә яхшы булыр, анысы мин әйтә алмыйм. Беренче урында Башкортстан булса, без икенче урында дип уйлыйм. Аннары Якутия килә инде, үзенең эшчәнлеге буенча инде. Шуңа бер яктан караганда теге юкка чыгару бик җиңел инде. Әлбәттә. Әмма ләкин дәүләт нәшрияты булудан туктаса да, мин аны барыбер сакларлар дип уйлыйм. Теге акционерлык җәмгыяте иттереп булса да, шуңа ничегенде ул теге ничә миллионлык халкыбызга бер нәшрият булмасын инде, бер дәүләт дәрәҗәсендәге зур бай нәшрият булмасын. Мин китап редакторларын, бу очракта нәшрият редакторларын ниндидер менә шундый чист тартучы бер фильтр белән чагыштырасым килә. Ягъни авторларның иҗат иткән әсәрләрен алар тиешле калыпка җиткереп, шулай бит инде укучыга алып барып ирештерәләр. Әлбәттә менә укучының зәвыгын әйтергә кирәк, тәрбияләүдә монда бит әле редакторлар гына түгел, безнең тәнкыйтьчеләребез дә күпмедер дәрәҗәдә роль уйный, шулай бит. Ул нинди дә булса әсәрнең бигрәк тә аеруча теге тематикасы, эчтәлеге ягыннан укучыны инде зәвыклы әсәргә алып бара, аңа юл күрсәтә дип әйтергә кирәк. Менә бу очракта, Ленар, әйтегез әле, китап редакторлары ни дәрәҗәдә тәнкыйтьче була ала? Ягъни мәсәлән, сезгә алып килгән, автор алып килгән әсәргә сез үзегезнең ниндидер мөнәсәбәтегезне белдереп, менә бу бит әле пешеп җитмәгән, бу менә әдәби жанр закончалыклары үтәми дип, шундый тәнкыйтьләп, аларны дөрес юлга кертеп җибәргән очракларыгыз бармы? Бу очракта инде редакторлар игътибар белән эшлиләр, үз хезмәтләрен алып баралар, һәм инде алар инде яхшырту ягында менә. Чөнки барлык авторларда бер дәрәҗәдә яза алмый. Яхшы авторлар бар, теге әзрәк йомшаграк авторлар бар, уртачарак язучылар бар инде. Шуңа бу яктан караганда, мәсәлән, зур әйберләр килсә инде, зур әйберләрне әгәр дә теге яхшы әйбер булса инде, без аны тагын да яхшырту
üstünde эшлибез инде. Әгәр дә йомшаграк әйберләр булса, инде бу чакта редакциялибез, я инде авторны чакырып сөйләшәбез, автордан эшләттерәбез инде. Ул авторлар бит инде Ленар сезгә ялгышмасам, ничектер язучылар берлегеннән белешмә белән киләләр бит инде, шулай бит. Күбесе шулай таләпләр шуны белешмә белән киләләр. Һәм ул авторларның китабы чыкканчы, ул әсәрләре күпмедер дәрәҗәдә газета, журнал битләрендә басылган булырга тиеш. Андый шартлар бар. Матбугатта басылып чыккан булса инде, ул әлбәттә яхшырак була, чөнки иң беренче Нине үткән була апробацияны инде. Ләкин шул ягы бар, язучылар хәзер безнең өлкәнәяләр. Безнең күп язучыларыбыз инде устазлык эшләмиләр. Үзләренә күбесенең шәкертләре юк. Шуңа ничектер шушы язучы булгач инде ул инде язу белән генә шөгыльләнергә тиеш түгел, ул җәмәгать эшчәнлегендә булырга тиеш, шәкертләрдә тәрбияләргә тиеш, шундый төрле яклап актив кеше булырга тиеш инде. Сезнең бер цитатыгызны укып үтәсем килә. Кызганыч, бүген яшь буынга остаз булырдай киңәш бирдәй кеше калмады. 2015 ел. Мөхәммәд абый Мәхтиев сүзләре белән сорыйсым килә, неужели калмады? Әллә инде алар бар, әмма ләкин бу эш белән бик актив шөгыльләнмиләрме? Арада бар инде, яшьләр белән эшләүчеләр бар. Менә безнең белән эшли инде бер коллективта Галимҗан Абагылманов. Ул инде менә бик күңелен биреп шөгыльләнә инде яшьләр белән. Без инде бергәләшеп тә конкурсларда да утырабыз, авылларга да чыгабыз, районнарга да, мәктәпләргә дә, балалар бакчаларына да дигәндәй. Ләкин андыйлар күп түгел. Тагын бер цитатыгызны укып үтәсем килә. Монысы инде безнең гомумән әдәбиятның торышы һәм жанрларның торышына бәйле. Бүген татар әдәбиятында шигърият жанры чәчәк ата, проза хатын-кыз язучылар кулында, драматургия йокылы, уяулы хәлдә, балалар әдәбияты картаеп бара. Әйдәгез әле менә һәрберсен берникадәр шәрихлап китик әле. Беренчесе шигърият. Шигърият инде ул сезгә якын жанр, шулай бит инде үзегез дә шагыйрь булгачыннан. Аның чәчәк ата диюе бүгенге көндә шигъриятның ул сан белән бәйлеме, сыйфат белән бәйлеме, алар икесе тәңгәл киләме менә санда һәм сыйфатта? Үсештә дигәндә. Профессиональ шигъриятны алган вакытта инде әлбәттә ул үсә. Чөнки яшьләр арасында да күбрәк шагыйрьләр, шагыйрәләр сан ягыннан инде. Һәм инде ул менә заманчалыгы белән дә ничектер игътибарны җәлеп итә инде, төрле формал ягы белән, фикер ягы белән дигәндә инде. Шигърият инде ул яхшы гына яши дип әйтәсем килә инде. Прозага килгәндә менә хатын-кыз язучылар кулында дип әйтү, без нинди мисалларга дип әйтик, тоянып әйтә алабыз бундый фикерне. Сез инде редактор буларак, әлбәттә, сезнең күз алдында бит инде кемнәр бастырга алып килә үзенең китапларын, прозасын. Нигездә хатын-кыз әдибәләр инде безнең Нәбирә Пагыймадиновадан башлап инде Айгөл Әхмәтгалиевалар, Халисә Ширмәннәр инде, аннан тагын районнарда яшәүче апаларыбыз бар бит инде безнең. Шуңа райондагы авторлар инде алар үзләре хисабына бастыралар, шәхси нәшриятларда үзләренең романнарын, повестларын. Шул вакытта Зифа Кадырованы алсаң да, менә ул да бик популяр булды бит, бик популяр булды, гаять популяр булды заманында инде. Шуңа моны инде мин гаепләп әйтәсем килми, чөнки барыбер телне саклауда, гаиләне саклауда, мәдәниятне саклауда хатын-кызның аның бик зур инде. Бик зур роле. Шуңа инде бу яктан караганда ул бәлки шулай тиеш тә булгандыр ул бәлки. Менә драматургияның йокылы, уяулы хәлдә булуы бу нәрсә белән бәйле? Безнең бүгенге көндә бит инде чиста драматургларыбыз гына, драма сәрләре язучыларыбыз гына юк бугай инде чиста драматург. Бер Илгиз Зәйневтер инде чиста драматурглар арасында. Драма сәрләре язучы. Ләкин яшьрәкләр арасында да андыйлар бар, ләкин кызганычка каршы алар халык театрларыннан артык китә алмыйлар инде. Ни кызганыч. Балалар әдәбиятының картаеп баруы. Картаеп бару дигәндә без монда бүгенге язучылар арасында
яшьләрнең булмавын күз алдында тотабызмы? Әллә инде безнең менә шушы элеккеге ылпат язучыларыбызның балалар әдәбиятында әле тоткан урыны һаман да мәртәбәле беренче планда дип күз аллыйбызмы? Шул ук мәсәлән Тукай әкиятләрен, Алиш әкиятләрен алсак. Бу очракта инде яшьләр кызганыч инде балалар әдәбиятында бик юк дисәң дә була, гомумән юк дисәң дә була. Ничектер менә балалар әдәбияты бүгенге көндә бик җиңел хәлдә түгел. Менә bir яктан караганда инде балалар өчен язу ул үзе үк җиңел түгел бит инде, шуңа балалар әдәбиятын активлаштырасы килә инде, күтәрәсе килә ничектер. Безнең бүгенге көн язучылары ни дәрәҗәдә бүгенге көн укучының үзенчәлекләрен исәпкә алып яза. Әйтергә кирәк, бүгенге көн укучысы бит ул тизлекне ярата. Кыскалыкны ярата. Менә безнең тормышыбыз шундый. Әллә инде язучы буларга игътибар итәргә тиеш түгел, үз артыннан ияреп теп барга тиешме? Менә узган гасырдагы бер абзаслык җөмләләрне бүгенге укучы бит инде укып бетермидер, минемчә. Шулай инде. Узын җөмләләрне. Бу очракта язучы ияртергә тиеш дип уйлыйм инде мин. Чөнки ул русча әйткәндә диктовать итәргә тиеш. Теге әгәр дә ул чын профессионал икән, ул инде бу заманны аңлый икән, ул инде барыбер үз стилен да шамаларга тиеш инде. Бүгенге буын балалары әлбәттә аларның татар телен, ана телен белүләре инде кызганычка каршы шамалы, һәм бу процесс елдан-ел әле теге безгә өметләр уятмый, шулай бит. Ә менә яшь буын язучылар дип әйтик. Алар телне ни дәрәҗәдә белә бүгенге көндә? Сез бит инде аларның язганнарын күрәсез, беләсез. Тел байлыгы ни дәрәҗәдә? Чөнки без төрле тармакларда мәсәлән сөйләшсәк тә, шул ук эстрада юнәлешендә, шул ук театр актерлары юнәлешендә дә, бу юнәлешләрдә дә ишетергә була. Менә яшь актерларның, яшь артистларның, җырчыларның телне шамалы гына белүе. Ә менә язучыларда ул бу тел әле сакланамы, юкмы безнең ана теле ни дәрәҗәдә? Әгәр дә яшь язучы үзен шушы өлкә белән чын күңелдән теге бәйле иттереп туйса, ул әлбәттә яхшы иттереп телне белә инде. Үзләштерә, укый, өйрәнә. Кем мәсәлән былай теге конкурсларда катнашыйм әле дип кенә язып караса, бу очракта инде әлбәттә тел мәсьәләсе авыррак инде. Бу очракта инде әтәниләр дә булыша торгандыр бәлки инде. Мәктәптә дә булыша торгандыр укытучылары. Тел бит инде ул барыбер үзгәрә. Ул теге статик халәттә яши алмый. Байый да, теге бер яктан караганда, икенче яктан караганда ярыллана да. Күп сүзләребез онытыла, төшеп кала. Ләкин шушы байлыкны безнең ни саклый инде? Әдәбият саклый менә шушы байлыкны, тел байлыгы. Менә мәсәлән шул 20 йөз башы авторларны укысаң, менә ул чорны без шамалай алабыз инде. Бу әсәрләрне укып инде күз аллыйбыз. Шокланабыз менә ничек иттереп ул вакытта. Нинди тел байлыгы. Нинди тел байлыгы булган, ничек иттереп теге халык ничек яшәгән, ничек уйлаган. Әдәбиятны укырга инде бу очракта. Укырга кирәк әдәбиятны. Әдәбиятны укыган кеше инде ул тел ягыннан да бай була инде, күңел ягыннан да, рух яктан да бай була. Ленар әфәнде, менә бүген инде сезне яшь шагыйрь дип әйтеп булмый, шулай бит. Сез инде бу категориядан чыктыгыз. Әмма шул вакытта әле сез өлкән буын шагыйрь дип тә әйтергә иртә. Димәк инде урта буын кала. Менә сезнең урта буын язучылар дип әйтик, шагыйрьләр, прозаиклар. Сез үзегезнең буынга менә нинди бәя бирәсез бүген? Һәм менә сезнең буыннан соң нинди буын тагын сезнең кебек буын барлыкка килдеме, юкмы? Формалаштымы? Менә сезгә кадәр булган язучыларның буыны бар бит инде. Шулай бит инде. Әйтергә кирәк анда Иркай Зайдуллалар буыны, Раул Файзуллиннар буыны, Мөхәммәд Мәхдиевләр, Гомар Башировлар буыны. Менә хәзер сезнең буын. Без әдәбиятка шаулап килеп кердек.
2000 еллар башында инде. Һәм инде безнең арада шагыйрьләр дә бар, язучылар да бар, балалар өчен иҗат итүчеләр дә бар, драматурглар да бар, публицистлар да бар. Менә барыбер менә үзеңнең буын вәкилләре белән, үзеңнең дусларың белән ул барыбер күңеллерәк яшәү дә, иҗат итү дә. Күбесе инде аларның язучылар берлегенә кабул ителделәр. Шактыйның инде үз китаплары бар, хәтта инде дистәләп җыентык чыгаручы авторлар да бар. Шуңа алар менә актив менә шундый чор булып алды. Без килеп кердек әдәбиятка, миллилек көчле иде. Шуңа бездән соң килгән буын инде ул бераз ничек дип әйтим инде. Айрым-айрымрак һәрберсе айрым-айрым алар инде бүлкәдә эшлиләр, әмма ләкин активлык җитеп бетми инде аларга. Кайберләренә инде әйткәнем дә бар, менә син бик яхшы итәсең дип, теге бик яхшы гына эшлисең дип, язасың дип, үз җыентыгыңны хәзерлә дип, алып кил безгә дип, нәшриятка дип, алар ничектер күбрәк төртеп йөрергә кирәк. Актив түгел, аларны итәргә кирәк. Итәргә кирәк. Тартырга кирәк шуңа. Менә буын дигәннән, сез бит инде заманында Казан дәүләт университетының Әллүки әдәби иҗат берләшмәсеннән чыккан каләм ияләре. Шулай бит инде әлеге иҗат берләшмәсе ул безнең күп кенә яшьләребезгә менә канат биреп чыгарды. Бу оешманың инде актив вакытлары да булды тарихта, пассив вакытларда, югалыбрак торган вакытлары да булды. Сез инде үзегезне менә шушы 2000 еллар башында бу берләшмәне яңадан торгызучылар рәтендә дип атыйсыз. Бүгенге көндә менә бу иҗат берләшмәсе турында нинди фикерләр? Ул яшиме, ул дәвам итәме, ул аның киләчәге бармы, әле юкмы? Әллүки бүгенге көндә дә яши, әле менә яз көне генә чакырганнар иде. Мин анда булып кайттым. Очрашуда инде. Анда язучылар ягыннан хәзер Халисә Ширмән алып бара инде. Әллүкине. Шул гаҗәпләндерде. Монда инде безнең егетләребез күп хәзерге вакытта. Берләшмәдә. Берләшмәдә. Анда 5-6 егет, менә бик активлар үзләре, теге социаль шелтерләр белән бик яхшы эшләнгән баралар, төрле теге видеолар төшерәләр, фильмнар төшерәләр, хәтта үзләре үк инде менә шул мине бик таң калдырды. Әлбәттә, егетләрнең булуы ул инде әлбәттә куанычлы күренеш. Сөенечле күренеш. Әдәбият өчен, сәнгать өчен. Бик зур өметләр баглыйм инде мин ул егетләргә. Менә без әңгәмәнең барышында остазлар турында сөйләшә башлаган идек. Сез инде берникадәр әйтеп киттегез, Илдар Юзеевны ялгышмасам, менә шигърияткә керүдә, шигърияттә беренче адымнарыгызны ясауда сезнең остазыгыз Илдар Юзеев, һәм әйтергә кирәк, тагын бер остазыгыз турында, ул да булса сезнең авылдашыгыз, Актаныш районы Токталышык авылыннан, шулай халык шагыйре, юмор, сатира остасы Гамил Абзал. Шулай бит. Менә Илдар Юзеев ул лирик буларак сезгә мөгаен тәэсир иткән булса, Гамил Абзал бит инде ул көчле юмор һәм сатира остасы. Менә әйтергә кирәк, юморны язучылар бар, ә менә сатира юнәлешендә ул безнең язучылар шулай бармак белән генә санарлык. Алар теге һәр буында берничә генә булалар дип әйтер идем мин сатирикларны. Сатирага сез мөнәсәбәтегез һәм еш туам сездә сатира әсәрләре? Сатирага мөнәсәбәтем уңай. Гамил Абзал белән инде мин иң беренче вакытта менә хәтергә аласым килә. Пет колледжда укыган вакытта теге Гамил Абзалның 80 еллыгы алдыннан инде мин каяндыр аның адресен табып хат язып җибәрдем инде. Мин шундый егет дип инде, авылдашыгыз дип инде. Аннары ул миңа җавап язып җибәрде инде. Аннары мин аннан җавап хат алуга чыгып киттем инде Гамил Абзал янына. Әлмәткә инде менә шулай торып без аның белән аралашу башланды. Аралаша башладык.
хатлар аркылы да менә Мамилә Абзал шул мәгънәсендә инде ул бик көчле юморист да, сатирик та, шушы ук вакытта лирик та. Аның теге ансы да бик көчле, лирикасы да. Сатирага, юморга тартылуым әлбәттә Мамилә Абзалдан дип уйлыйм. Һәм миңа бик ошый менә нәкъ менә сатира жанры. Ул бер яктан караганда теге күлкүле, әйбер шикелле, шигырь кебек мәсәлән, юмористка кебек, әмма ләкин аның теге төп фикере бик нечкә. Шулай. Һәм менә шушы нечкәлек рәхәтлек бирә миңа. Һәм ул бит инде җәмгыять белән дә бәйле булырга мөмкин, төрле җитәкчеләр белән дә бәйле булырга мөмкин анда әйбер шуңа. Ягъни монда бит син кыл өстендә барасың дигән сүз бер яктан. Шулай бит, язучы кыл өстеннән бара. Кыл өстеннән бара. Ләкин соңгы берничә елда мин юмор сатира өлкәсендә бик актив эшләмим. Күбрәк шул фәлсәфи юнәлештә, өлкәдә инде фәлсәфи лирика мине үзенә җәлеп итә инде. Чөнки ул инде дөньядагы хәлләр белән дә бәйле. Хәзер инде гомумән без башка нигә күчтек бит инде. Башка ясылык, башка чорда. Үлчәмгә күчтек. Башка үлчәмгә күчтек шуңа. 21-нче гасыр дип лаф ордык, әмма ләкин ничек кенә теге җәмгыять бу кешелек үссә дә, кызганычка каршы барыбер шул үткән заманга таба артка тәгәрибез кебек бара кебек инде. Инде 100 тапкыр әйткәнче бер тапкыр ишетүем яхшырактыр дип уйлыйм. Лирика дигәнченнән берәр шигырегезне тыңлап китик әле. Хәзер. Сагыну җыры дигән шигырь. Утлы сөю хисләремне көмеш җептәй сапладым. Ак болытка хатлар яздым. Акты китте хатларым. Кояш нурларына төреп сиңа сәлам җибәрдем. Ул уфыкка батты китте, йөзгә төнге җил бәрде. Ай яктысын карам итеп сиңа шигырь юлладым. Аем гына качты китте, таң атарга бер адым. Җил артыннан хатлар яздым. Очты китте хатларым. Иң кайнар хисләремне күрешүгә сакладым. Рәхмәт. Мәхмүд Хөсәен дигән безнең шагыйребез бар иде бит, мәрхүм. Менә шуның әйткән бер җөмләсе, ул инде халык арасына да кирип китте, гел истә, безне анда беләләр дип әйтә торган иде ул. Шуның кебек әйтәсем килә, Ленар Шәйхне Европада да беләләр дип. Менә Ленар Шәйх ничек итеп Европага тәрәзә ачты. Әйтергә кирәк, сезнең бит Лондонда һәм Парижда инглиз һәм француз телләрендә китапларыгыз басылган, шулай бит. Әле ул Россиядә, Татарстанда башка телләргә тәрҗемә итү ансы бер хәл. Ә менә чит илдә, шул илнең телендә һәм шул илнең типографиясында китабыңны нәшер итү, бастыру, бу инде бөтенләй икенче яссылык, шулай бит. Димәк, сезне Европада укыйлар, беләләр дип әйтергә җирлек бармы? Чит илләрдә басылу өлкәсенә мин конкурслар аркылы, фестивальләр аркылы кирип киттем, мине халыкара дәрәҗәдәге. Иң беренче мәртәбә менә чит илгә баруым минем булды 2006 елны. Андагы матурлыкны күрдем, андагы мөнәсәбәтне күрдем. Төп нигезе бәлки шунда булгандыр. Анда күп кенә шигырьләр дә язылды. Аннары соң менә еллар үткәннән соң шушы конкурслар аркылы, аннары халыкара пен клубның эшчәнлеге аркылы инде хезмәттәшлек иттек инде без. Менә шушы халыкара конкурсларда җиңү нәтиҗәсе буларак, менә шушы җыентыклар барлыкка килдиме? Дөнья күрде инде. Аннары менә шушы конкурслар нәтиҗәсендә инде теге интернет аркылы эзләп таптылар инде. Нәширләр үзләре дә инде. Нәширләр үзләре табып, тәкъдим белән чыктылар име? Тәкъдим белән чыктылар инде. Шул вакытта теге француз телендә минем генә җыентык басылып чыкмады, без инде зур саллы бер антология бастырдык. Язучы кеше өчен инде ул тәрҗемә
ул шулай ук бик мөһим. Чөнки үз телеңдә язу ул бик әйбәт. Ләкин шул ук вакытта башка халыкларга да чыгу бик кирәкле, әһәмиятле эш. Мин үзем шулай дип әйтәм. Мәсәлән, татар телендәге басма ул чыгарга тиеш инде бездә. Русча җыентык басылырга тиеш инде Мәскәүдә. Немец телендәге җыентык икән ул чыгарга тиеш Берлинда, Германиядә мәсәлән, шундый үзенең шундый эзлеклелек булырга тиешме, шундый закончалык. Эзлеклелек булырга тиеш дип билим. Менә Укучыга бәйле менә теге. Потенциал не булырга тиеш. Укучы булырга тиеш. Укучы булырга тиеш. Инглизчә без бастыра алабыз монда, мәсәлән. Без монда бастыра алабыз, ләкин ул бит ул барып җитми. Укучы юк. Без бит аны Германиягә яисә Европада, Лондонда, Парижда таратып йөрмибез. Укучы булырга тиеш инде. Укый алырлык укучы булырга тиеш. Менә үзебездәге тәрҗемәгә килгәндә, безнең бит инде Совет чорында тәрҗемә итү системасы ул җайга салынган иде. Шул союздаш республикалар белән, Төркия республикалар белән шулай бит инде. Һәм бу бик көчле система иде. Безнең әсәрләрне башка төрки телләргә тәрҗемә иттеләр. Без үзебез башка төрки телләрдән татарчага тәрҗемә иттек. Союз таркалгачыннан инде бу мәктәп ничектер менә үзеннән үзе üzüldü, таркалды. Хәзер инде бүгенге көндә без кабат Урта Азия илләренә йөз белән борылдык һәм менә бу эш яңадан җанланып киттеме, юкмы әйтә алабызмы? Без төрки халыклар белән безнең арада багланышлар җайлана башлады тагын да дип. Тәрҗемә мәсьәләсендә. Әйтә алабыз. Бу чиракта бездә теге үзебезнең эшне нитәбез инде башкарабыз, җыентыклар чыгарабыз. Шуңа әдәбиятлар белән алмашу һәм инде ул инде бик әһәмиятле бүгенге көндә бигрәк тә, чөнки төрки халыклар инде алар менә гасырлар дәвамында берсеннән берсе читләшкәннәр, аерымланганнар. Хәзерге вакытта менә шушы якынаю бара инде. Менә сезнең бер интервьюда ялгышмасам шундый фикер бар, сүз бар, үз тәрҗемәчеңне табу дигән фикер. Ул үз тәрҗемәчеңне табу ни дәрәҗәдә катлаулы һәм менә сез әйтә аласызмы? Мин үземнең тәрҗемәчемне таптым дип. Бармы сезнең тәрҗемәче? Үз тәрҗемәчеңне табу җиңел түгел әлбәттә, чөнки күп тәрҗемәчеләр теге синең фикерне ничектер теге биреп җиткермәскә мөмкин. Биреп тә җиткермиләр, аннары бераз теге искажат итәләр инде. Үз якларына боралар. Шуңа мин таптым дип уйлыйм. Без инде Галина Булатова белән озак еллар хезмәттәшлек иттек инде. Шуңа Галина Булатова инде ул шагыйрә буларак та, тәрҗемәче буларак та бик популяр шәхес дип әйтәсем килә. Менә хәзер инде ул татар шигърияте буенча аерым бер антология кебек бер ни әзерләде, җыентык әзерләде. Менә шушы эшне хәзер без хәзерлибез, эшлибез. Үзегез кемгә тәрҗемәче була алдым дип саныйсыз? Үзем Кайсы язучыларга? Мин инде күбрәк күбрәк сез классик язучылар элекеге инде рус классикасы. Рус авторлары да бар инде, анда тагын якут авторлары да, кыргыз, казахлар да бар инде. Тәрҗемә инде үзенә күрә бер икенче бер дөнья булып тора ул. Менә син качакта менә теге бер шигырьне тәрҗемә итәсең, әмма ләкин ул бераз теге әзрәк нирәк килеп чыга, инде уртачарак килеп чыга. Аннары бу эшне дәвам итәсең, теге яхшы килеп чыга, шуңа теге яхшы башкара алсаң үзеңнең эшеңне, бу әлбәттә сиңа зур сөенеч китерә инде. Үзең язган кебек буласыңдар. Шулай дип әйтсәң дә була инде. Шулай дип әйтсәң дә була. Менә әле күптән түгел минем шундый бер җыентыгым дөнья күрде. Анда 15 милләт вәкиленең шигырьләре, хикәяләре керде бу китапка инде. 300 автор инде бөтенесе. 300 автор анда инде. Алтай авторлар да бар, якутлар да, кыргызлар да бар.
Алман авторлары да бар шуңа. Ленар, менә без ничек әйтә алабыз бүгенге көндә татар әдәбиятында тәрҗемәчеләр мәктәбе. Аның дәрәҗәсе нинди югарылыкта? Тәрҗемәчеләребез күпме, бармы безнең? Шул ук элекке еллар белән чагыштырганда. Алар инде үзләре үк безнең язучыларыбыз, шагыйрьләребез. Күбесенчә. Без инде нәшрият проектларында аларны җыябыз, теге бу эштә катнаштырабыз. Дигәнчектер, беренче рәттә аларны туплау шарт инде. Тупласаң алар бар. Тупласаң бар. Алар инде бик яхшы итеп эшлиләр, тәрҗемә итәләр. Мин инде сокланам аларга, рәхмәт әйтәм. Инде безнең язучылар берлегендә дә бит аерым бер Бүлек бар инде. бүлек барлыкка килде, шуңа бу яхшы гамәл дип уйлыйм инде мин. Тагын бер цитата сезнең менә бу эшчәнлек буенча мен инде моны дәвам итәргә теләгән идем сезнең Европага чыгу активлыгы белән. Иҗат кешесе күбрәк үзе эшләргә тиеш, язып кына ятарга түгел, урысча әйткәндә пробивать итә белергә тиеш, үзенең менеджеры, продюсеры булырга тиеш дигәнсез. Менә сезнең бу фикерегез белән килешүче каләм ияләре дә булыр, шул вакытта килешмәүче каләм ияләре дә булыр. Ни өчен дип әйтәм? Сезнең кебек актив һәм үзенең менеджер да булган, продюсер да булган язучылар, алар күп димәс идем, бармак белән генә санарлык, бүгенге көндә шулай бит. Шул вакытта бит әле безнең инде 80-90 яшьне узган өлкән язучыларыбыз да бар. Олардан бит бүгенге көндә мәсәлән мондый активлыкны инде көтеп булмый, шулай бит. Менә бу очракта безнең ялышмасам Татарстан язучылар берлегендә пропаганда бүлеге дә бар. Менә бу пропаганда бүлеге активрак эшләргә тиеш түгелме менә бу өлкән язучылар белән? Аларның әсәрләрен халыкка җиткерү юнәлешендә. Бу очракта пропаганда бүлеге эшләргә тиештер дип уйлыйм, теге өлкәнрәк авторлар белән чыннан да алар бит инде артык йөри алмыйлар теге. Ләкин менә халыкара конкурсларда йөргән вакытта мин шуңа игътибар итәм, анда инде яшьләр шактый өлкән булган зур авторлар да бар теге. Зур теге 70-80 яшьлек абыйлар да бар, апалар да бар менән. Димәк, яшь әле ул киртә булып тора алмый. Бу очракта уйлап караганда инде яшь чыннан да ул инде соңгы чик түгел шуңа. Ул характерга бәйледер инде бәлки ничектер. Безнең күп авторларыбыз бит инде совет чоры тәрбиясендә үскән, тәрбияләнгән шәхесләр. Өлкәннәргә инде безнең хөрмәтебез чыннан да зур. Ничек тәрбияләнә кеше, нинди мәктәп үтә, ул шул юл буенча бара торгандыр дип уйлыйм инде. Әмма ләкин шул вакытта дөнья бит киң, шуңа бу очракта инде ничектер активрак булырга кирәк. Әйтәләр бит, Изләнергә кирәк, теге союзга да бәлки активлык җитеп бетмәде инде бу очракта. Бүрене аяклары туендыра дип әйтәләр бит. Бәлки бу шулай бер бәлки тупасрак чагыштырудадыр. Әмма ләкин безнең бит язучыларыбыз элегелектән дәүләт карамагында, дәүләт ярдәмендә булдылар. Бәлки ул да аларны бераз шундый пассивлыкка этәргәндер дип уйлыйм мин. Ни өчен дигәндә, чит илдә бит андый әйбер юк, мәсәлән. Алар үзләре ничектер үз юлларын табып, үзләре шушы эш белән шөгыльләнәләр һәм аларда активлык шуңа күрә күбрәк көчлерәк була торгандыр. Күп өлкән булган авторларыбызның теге ничектер дәүләттән ни көтеп яталар инде теге. Ярдәм көтеп яталар. Ярдәм көтәләр ничектер теге дәүләт аларның җыентыкларын бастырырга тиеш, ничектер теге премиялар бирергә тиеш, менә шундый нәрсә бар инде. Әлбәттә, чыннан да менә шушы система бәлки аларны сындыргандыр, ничектер теге башкачарак итеп тәрбияләнгәндер, мин аны әйтә алмыйм. Ләкин бер генә мисал әйтеп китәсем килә, менә былтыр мин халыкара фестивальдә катнаштым. Анда Башкортстаннан Марсель Абисалимов килде инде. Бу инде халык язучысы Башкортстанның, һәм ул бу конкурста non-fiction номинациясында җиңде. Аның менә күптән түгел 75 яше булды. Һәм Марсель Абиның җиңүче буларак быел үз җыентыгы басылып чыгачак инде. Инглиз телендә. Яңгы мисаллар бар. Шуңа Уңай мисаллар. Мисаллар бар. Ленар әйтегез, менә бүгенге җәмгыятьтә
язучының фикере ни дәрәҗәдә колак салалар. Гомумән, бүгенге көндә татар язучысы ни дәрәҗәдә үзенең фикерен җиткерә. Мәсәлән, шул рус язучылары белән чагыштырганда дип әйтик инде, монда бик ерак китмичә генә, шул ук мәсәлән Прохановлар, Прилепиннар кебек безнең язучылар фикерләрен җиткерәме? Безнең татар халкы бит инде ул дөресен әйткәндә ничек дип әйтик инде. Тыйнак халык бит инде. Ләкин шул ук вакытта теге безнең каһарманнарыбыз да шактый билгеле инде еллар дәвамында. Минем фикерем буенча, бүгенге татар язучысының фикере бар аның. Шул фикергә колак салучылар бик юктыр дип уйлыйм. Барыбер безнең язучылар гыйлемле, зыялы затлар. Аларның үз мөнәсәбәтләре бар, теге бу дөньяда барган вакыйгаларга карашларын белдерәләр. Үз карашларын белдерәләр, әмма ләкин бик исәп калышы юк дип уйлыйм, кызганыч инде. Без икенче урында кебек инде. Сүзегезне җиплик әле менә шигырь белән. Сез бит соңгы араларда әйттегез, үзегез фәлсәфи, менә шушы милли темаларга өстенлек бирәбез дип, менә шушы юнәлештә бер шигырьгезне укып китсәгез әйбәт булыр иде. Яфрак кадәр гомер җилгә очмас, минем сынам җәйнең таңына, җаным җылы, йөрәк кайнар әле, кояш ятмый шырпы кабында. Яфрак кадәр гомер җиргә төшмәс, күккә төшәр бәлкем, кем белә. Җылы бирәм сезгә, бер уч җылы, күпләр көтә, күпләр тилмерә. Яфрак кадәр гомер юкка чыкмас. Мин ышанам, сизәм мин аны, бүтән мәңге суынмаслык итеп, җылытасы килә дөньяны. Рәхмәт. Рәхмәт Ленар, эчтәлекле әңгәмәгез өчен. Сезгә инде менә бу дөньяны җылытырга көч бирсен, һәм дә иҗатыгыз чишмәсе саекмасын. Безнең укучыларыбызны үзегезнең иҗатыгыз белән һәм башка язучыларның матур иҗат үрнәкләре белән шатландырып яшәргә язсын. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт ясын, Аллаһ рәхмәтләре. Рәхмәт.